Ике катнашучы, ике юл. Татарстан юллары буйлап ике сәяхәт. Романтик туташ хәзинә һәм риваятләр эзләп Идел елгасы аша кичә. Бруталь егет борынгы сугышчылар һәм аларның гаскәрләре эзе буйлап Шулман яры читеннән җилдерә. Узган программада без 0-нче километр янында очраштык. Казан урамнарын урадык, серләрен белдек һәм риваятләрен сөйләдек. Бүген исә Татарстанның иң серле, иң сихри урынына Зөя утрау шәһәрчегенә юнәләбез. Григорий Шулманны өйрәнергә уйлады. Ә без исә бүген Идел аша сәяхәткә чыгабыз. Елганы өйрәнүнең иң отышлы варианты әлбәттә су юлы аша. Болай аны күреп кенә калмыйча, һәр күзәнәгең белән туярга да мөмкин. Су юлыннан булмый, Буян утрауы һәм могҗизаның үзе булган кит балыгына ничек барып җитәрсең? Татарстан киңлекләрендә дә мондый әкияти персонажлар бардыр әле. Миңа калса, Зөя утрау шәһәрчеге сихри дөнья сыман серләр белән тулы. Бер сәгать дигәндә бирегә я машинада, я автобуста килеп җитәргә мөмкин. Безнең максат исә А ноктасыннан Б ноктасына барып җитү генә түгел, матурлыкка сокланып, хис кичерешләр диңгезендә коенып кайтуда. Романтика сөючеләр безнең төбәкләрдә әз түгел икән, хәтта эш көннәрендә дә теплоходлар халык белән шыгрым тулы. Шуңа да барырга җыенсагыз, билетларны алданрак кайгыртыгыз. Югыйсә аннары пристаннан кузгалып китүче су кемәсенә кул яулыгыгызны гына болгап калырсыз. Сабый чагында корабльләрдә йөзеп сәяхәттә булган һәр кеше су машинасының иң серле урынына, капитан рубкасына керәсе килгәндер. Без һөнәри өстенлекләребездән әрсез рәвештә файдаланып, шул серле бүлмәгә эләгә алдык. Идел минем эш урыным. Өебез дә яр буенда иде. Кечкенәдән көймәдә йөзеп, биредә үстем. Үз теләгем белән елга техникумына укырга кердем. Һөнәремне дә аңлап сайладым, флотта хезмәт иттем. Әлбәттә, арган чаклар да була, ләкин язга таба күңел кабат суга тарта. Риваятләрдә сөйләнгәнчә, Идел сүзәкләрендә, Займище күпере тирәләрендә борын заманда әллә инде птеродактильләр, әллә аждаһалар яшәгән, бәлки Зеланд үзе кунакка килгәндер, белмәссең. Фикерләр төрле. Күзләр талганчы карасак та, бер генә борынгылык дәлилен дә күрмәдек. Тик халык авызы чатында бу сорауга җаваплар әзер. Янәсе, бу урыннарга кешеләр күпләп күчеп килә башлагач, кәлтә саманнар бу күренешне ошатмаган. Тик тавыш куптарып, шаулап та йөрмәгәннәр. Шыпырт кына кеше азрак урыннарга күченеп киткәннәр. Макари монастыры бик ошый миңа. Рудник алдында ул, яныннан үтеп китәбез. Сихри урын. Элек анда экскурсияләргә алып бара идем. Авырысы үзенә күрә бер төрле минемчә. Өскә менеп күпелдә кыендым. Макари монастырына без дә бүген барырбыз. Анда карар, сыкланыр әйберләр бихисап. Ләкин әлегә безне Зөя утравы зар-интизар булып көтәдер. 1551 елның 24 май айы. Язгы Иван Урта Идел буенда беренче христиан шәһәренә нигез салырга буйра. Моның өчен сәяси һәм стратегик сәбәпләр җитәрлек була. Шул елдан бирле безнең көннәргәчә Зөя ныгытма буларак та психиатрия хастаханәсе сыйфатында да хезмәт итә. Халык тарафыннан тулысынча онытылып, аннары кабат иртәнге кояш нурыдай калкып чыга. Безнең Россия халкы әкиятче сыман, һаман ниндидер мифлар эчендә яши. Әкиятләр ярата. Әгәр ул шуңа өстәп әкияти урынга килсә, күңелендә дә әкият яшәсә, шын гармония барлыкка килә. Гитараны көйләгәндә камертон дигән төшенчә бар. Биредә дә шул барлыкка килә. Бу очракта да шулай ук. Кеше серле урынга килә һәм күңеле җырлый башлый. Мин үзем беренче тапкыр Зөягә килгәндә, 70нче еллар иде ул. Бу җирләр кыргы иде әле. Әти алып килде. Мин сабый балагына, яр буенда территориясендә арлы-бирле йөрдек. Психиатрия хастаханәсендә яшәүче кешеләр юаш кына, шыпыр кына утрау буенча йөриләр иде. Бер куак төбендә пароходның тимердән ясалган руль тәгәрмәче ятканы хәтеремдә. Ул шундый зур иде. Куак төбендә руль тәгәрмәче. Сәер күренеш әлбәттә. Җирдә пычаклар аунап ята. Аларның 16-17 гасырдан калганын соң гына аңладым. Керамик плита кыйпылчыклары, тәңкәләр,
шул чактагы бала акылым белән дә бу урынның тарих белән сугарылганын яхшы тойдым. Конечно, понял, что оно пропитано историей. Успенский ирләр монастыры да Зөя кебек үк тормыш юлының төрле чырларын күрергә өлгергәндер. Чөнки ул утрауның үзеннән нибары 4 яшькә генә кеше. Тик үзенең озын гомерле булуы белән генә түгел, аңлата алу сәләте белән дә гаҗәеп гыйбадәтханә ул. Ширкәү тормышыннан бөтенләй хәбәрдар булмаган кешеләр дә соборның фрескаларына карап, изге язуларны укый, аңлата, сөйли алалар икән. Без дә тикшереп карадык. Дөрес сүз, сөйләрбез, ләкин аз гына сабыр итегез. Вот фрески Успенского собора это не просто... Успенский соборының фресклары изге язулар өлкәсендә вакыйга гына түгел, ачык итеп сурәтләнгән дин тәгълиматы, вәгазьләрдә. Соборның бизәлеше махсус шулай корылган. Изге язуларны белмәгән, гомумән рус телен аңламаган кешеләр дә Евангелиянең ни турда сөйләргә теләгәнен, беренче бүлекләрдә ни язылганын сөйләп бирә ала. Монастырь һәр кеше өчен дә ачык, гүя ул аларга мөрәҗәгать белән дәшә. Беренче карашка кызык эзләп, күңел ачу өчен белем истәп килгән иң дөньяви кешеләр дә гыйбадәтханәне күргәч шаккаталар, сораулар яудыралар. Какие вопросы у них появились? Безнең дә сораулар туды. Фрескадагы импозант Ирод ни сәбәпле ат башы белән сурәтләнгән икән? Жафа шигүрче Христофор ул, чыннан да, әлеге фреска калганнарына караганда күбрәк кызыксыну уята. Кызганыч, утравыбызга төркемнәре белән килгән экскурсоводлар күпчелек шул фреска турында гына сөйлиләр. Әмма алар бик кызыклы тарихны сөйли, аның нигезендә берничә сезон сериал да төшерергә буладыр. Яшәгән ди булган ди шибәр бер Ирод, бер кайгысы булмас иде лә, ләкин хатын-кызлар артык игътибарлары белән тәмам теңкәсенә тигәннәр. Янәшәсендәге кызлар беренче адымны Ирод ясарга тиеш. Үзең барып дәшү килешмәгәнен әллә белмәгәннәр, әллә белеп таңламаганнар, бәхетсез Христофорны ахыр шиккә җиткәнче туйдырып бетергәннәр. Тегесе инде ни эшләргә дә белмәгәч, Ходайга ялвара башлаган. Мин ямсыз итсәң, бу хатыннар якын килмәсләр иде, тынычлап яшисем килә дип сораган. Фәрештәләрнең амин дигән шагырына туры килеп, Христофорның тәне җәрәхәтләр, яралар, ямсыз эзләр белән тулган. Шушы урында мәхәббәтле кызларның күбесе баш тарткан, ләкин айрыша да үҗәтләре алай да шигенмәгән. Христофор кабат Ходай Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән. Бу юлы мәсьәлә тамырыннан хәл ителгән. Егеткәйнең башы әллә атныкына, әллә этнекенә әйләнгән. Анык кына аңлатып бирүче юк, ул кирәк тә түгел. Чөнки бу мифның чынбарлык белән бәйләнеше барыбер юк. В данном случае с мучеником... Газапланучы Христофор риваяте безгә ялгышлыклар белән килеп җиткән. Ширкәү телендә бу күренеш апокриф дип атала. Әлбәттә, әлеге Жафа шигүче дә кеше кыяфәтендә булган. Еш кына сурәтләсәләр дә, этнең дә, атның да катышы юк. Грек теленнән славян теленә тәрҗемә иткәндә, борынгы чорларда ук хата җибәрелгән. Текстның беренчел вариантында Ходайга мөрәҗәгать итүче Христофорның холкы ерткычларныкы кебек ярсу, гайрәтле диелә. Менә шул урынны хайван кыяфәте буларак тәрҗемә итәләр. Моннан ары икон язучылар инде шушы тәрҗемә нигезендә уйлап, фантазияләрен ахырына җиткергәннәр. 17нче гасырда, бәлки беләсездәдер, Никон патриарх вакытында гыйбадәт китаплары төзәтелә. Шунда бу ялгышлык та дөрестләнә, һәм мондый сурәт хата буларак бәяләнә. Хаталы сурәт безнең Успенский соборында гына сакланып калган. Зөя буйлап йөргәндә, иң үҗәт реалистларның да әкиятләргә ышану теләге барлыкка киләдер. Чөнки бу урынның һәр пишмагына әкият сиңгән сыман. Ершов-то, он был в Свияжске. Ершов Зөядә булган, безнең Успенский монастырына кергән. Ул мөгаен Зөяне язгы су ташулары вакытында күргәндер һәм әкиятен язарга биредә илһамлангандыр. Гомумән, безнең Зөя илһам чыганак ул. Александр Сергеевич Пушкин данлыклы сказка о царе Салтане әкиятен Буян утравын Зөягә килгәнче әз генә иртәрәк яза. Биредә ул Россия һәм Сибир шәһәрләре күренеше гравюралар альбомын актара. Хәтта Борис Гребенщиковның «Сидя на красивом холме» жыры да Зөя турында. Но мы идем вслепую в странных местах, и все, что есть у нас, это радость и страх. Страх, что мы хуже, чем можем, и радость того, что все в надежных руках. Татарстандагы кит балык фольклорны никадәр яраткандыр белмибез, әмма Зөягә килүчләр халык авыз иҗатына баштан аяк шума. Беренче хис кичереш бик гади. Әлеге тойгы миндә әлегәчә, инде 4 ел ярым дәвамында саклана. Әкияткә эләккән кебек тоям үземне. Вы знаете, на самом деле это очень большая редкость. Зөя сирәк күренеш. Беләсезме? Дөньяда да утрау сыйфатындагы шәһәрләр бик аз. Күбесе диңгез һәм океаннарда урнашкан.
Әлбәттә, бик кызыклы, зур тарихи утраулар бар. Мисал өчен, Британия утрауы. Әмма ул бик зур. Шуңа да Зөя кебек үк кызык түгел сыман. Зөя Идел елгасында урнашкан, ә Идел елгасы безнең халыкларыбыз күңеле. Россия Федерациясендә яшәүче һәркемнең Идел сүзен ишетүгә күз алдына иксез-шиксез киңлекләр, ирекле җил, мажаралар, сәяхәт килеп баса. Ә монда үзең генә алсаң да искиткеч булып саналган елгада шундый ук искиткеч утрау шәһәрчек тә бар. Иделне аркылыга буйга гиссәгез дә, безнеке сыман Зөя утрауын башка таба алмассыз. Идел генә дә түгел, башка елгаларда да юк әле. Эзлисе дә килми, юк бар ыгызыгы нигә кирәк? Зөянең иң кызу туристлык сезонында да көләч йөзле һәм сабыр халкы тәбрикләмәләрдән күчереп ясалганда өйләре алдыбызда ярылып ята лабаса. Сүз уңайыннан утрау халкының төрлесе бар монда. 250-гә якын кешенең паспортында Зөядә яши дигән мөхәре бар. Кешенең паспортына күз салгач, анда Зөя, Шуртан елгасы яр буе урамы дигән сүзләрне күрүе нинди рәхәт икәнен белсәгез сез. Шуртан елгасы яр буе урамы яисә Рашту аты кырыгы буйлап атлаганда ничавы алтактасы менә күзгә ташланыр сыман. Бер дә булмаса, әкиятләрдәге шитекле мәчене очратырга тиешбез кебек. Биредәгеләр әйтүенчә, соңгысы реаль тормышта да булырга мөмкин хәл. И, конечно, Свияжске именно те... Зөядәге шартлар ярдәмендә биредәге песиләр әкияти хайваннарга әвереләләр. Урамда үтеп барганда берәр мәчене очратып, озак кына күзләренә карап, элемтә урнаштырып карагыз әле. Гади генә мәче булмавын шунда ук аңларсыз. Моны сүзләр белән генә аңлатып булмый. Чыннан да, Зөя мәчеләре әрсезлекләре, аралашучанлыклары белән аерылып тора. Тәртип бозгаларга яратсалар да, артыгын узынмыйлар. Зөя серле урын дип юкка гына әйтмиләр. Биредә хәтта мәңге шынга ашмас дип уйлаган хыяллар да шынга әверелә. Бу сүзләрнең асылына хәзер сез дә төшенерсез. Бүген инде берничә кат телгә алынган Макарий монастыре Зөя кебек үк тапталган урын саналмаса да, үз күзләрең белән барып күрми ярамас. Монастырь имеет такую не совсем стандартную историю. Монастырьның тарихы стандарт түгел, үзенчәлекле. Ник дигәндә, аңа нигез салучы булып саналган преподобный Макарий, менә бу һәйкәл аны сүрәтли, гыйбадәтханәне үзе булдырмаган. Аның тарихы булайрак. 15 гасырда преподобный Макарий Түбән Новгород өлкәсендәге бер монастырьгә беркетелә. Казан ханлыгының чираттагы һөҗүме вакытында әсирлеккә төшә. Әмма хан Макарий белән очрашкач, аңа карата хөрмәт һәм ихтирам күрсәтә. Нәтиҗәдә аны һәм башка әсирләрне дә азат итәләр. Бер төркем азат ителүчеләр кире туган якларына кайтырга чыга. Менә бу урынга килеп җиткәч, Вознесение бәйрәмен үткәрәләр. Преподобный Макарий ант итә. Бу урында кайчанда булса монастырь калкып чыгачак ди. Шуннан алар юлларын көнчыгышка таба дәвам итәләр һәм Кострома җирләрендә ул вафат була. 200 ел үткәч кенә Кострома монастыреннән бирегә Схемонах Исаия килә. Бу урыннарга урнаша. Менә шулай 18 гасырда монастырь барлыкка килә дә. Сюда пришел Схемонах Исаия. 2 гасыр дәвамында монастырь гөрләп эшли һәм аңарда ир-ат монахлар яши. Тиконнары яңа гасыр яңа төрле тәртип урнаштыра башлый. Яңа кагыйдәләр ерак дип тормый, бирегә дә килеп җитә. Тәреләрне салдыралар, кыңгырауларны да алып юк итәләр. Биредә яшәүчеләрне куып тараталар. Бушап калган гыйбадәтханәдә пионер лагерь оештырып куялар. Барысы да партия кушканча башкарыла билгеле. Мисал өчен гыйбадәтханәнең алтарь өлешен бәдрәф итәләр. Балалар яшәгән әлбәттә, тик алайда дингә каршы пропаганда яхшы ук алып барылган. Ул балалар хәзер әбиләр һәм бабайлар инде. Бирегә киләләр һәм монда ничек яшәүләре хакында сөйләп китәләр, хатирәләрен яңарталар. Төнне көн алмаштырган сыман вакытлар да үзгәргән. Тәреләр, кыңгыраулар да кире кайтарылган. Монахлар да кабат җыелган. Шул рәвешле гади чиркәү тормышы дәвам иткән. Таң белән уяну, иртәнге дога, гади генә иртәнге аш, кире какмау, каршы дәшмәү, кичкә хезмәт һәм үзлексез кул хезмәте.
здесь все просто. Биредә бар да бик гади, устав буенча бездә. Ләкин тормышның мәгънәсе уставта гына түгел бит әле. Кешенең эчке дөньясында ниләр булуына кайтып кала. Монастырьда да дөньядагы кебек яшәргә була. Дөньяда да монастырьдагы сыман яшәгән очраклар бар. Һәр кешенең үзеннән тора. Макарий гыйбадәтханәсенең кырыеннан узып, йөзеп яки очып барганда да мәхәббәт сымны очратырга мөмкин. Ул кулындагы тәресе белән гүя бар Идел киңлекләрен яктыртып тора. Биредә яшәүче христианнардан ул Минин, Сергей Радонежский яки Пожарский дигән фаразларны ишетергә туры килде. Ләкин мантыйклы кеше үзенә кирәкле җавапны тиз табар. Макарий монастыре димәк, безне Макарий үзе каршы ала да. Бер кызыксынучан егет һәйкәлне бу урыннардан шүрәлеләрне куркытып тору өчен урнаштырганнар дип фикерен белдергән. Имеш, алар артык күбәеп киткәннәр, кешеләргә зыян сала, юлчыларны адаштыра, гөмбәчләрнең котын ала башлаганнар. Бер сүз белән әйткәндә, бөтенләй юлдан язганнар. Изге тәрәдән хәтта урман пәриләре дә куркадыр. Диндар кешеләр дә шүрәлеләрне өнәп бетермидер. Берештән аларны да саклап тора. Бүген көн дәвамында без әллә никадәр риваят һәм хикәятләр белән очраштык. Хәтта әкияти персонажларның да шын корсагын кашырга насыйп булды. Дөньяда никадәр кеше булса, фикерләр дә шул кадәр күп төрле икәненә тагын бер кат инандык. Волга. Широкая, раздольная. Идел киң, иркен, безнең елга. Мин инде биредә 5нче ел яшим. Дөресен әйтәм, әлегәчә бу картинага инде ияләшеп беттем дия алмыйм. Чөнки ничә тапкыр күз салсаң да, иртән, көндез, киченме, күңелдәге бер хис сине туктатып кала. Һәм син дөньяңны онытып, табигатьне күзәтәсең. Бу киңлекләр һәр кешенең дә йөрәгенә хуш киләдер. Мне кажется, Волга это как... Миңа калса, Идел безнең өчен тотрыклылык, даимилек символы да. Бер елгага 2 тапкыр керә алмассың дисәләр дә, инде ничә гасырлар, еллар буена Идел мәгърур ага бирә. Бетми дә, кимеми дә, димәк, су тулы чыганаклары да бар. Аннары үзе дә диңгезгә кыя. Һәм бу үзлексез хәрәкәт инде күпме вакыт дәвам итә. Мин монда безнең бөтен тормышыбызның символикасын да күрәм. Идел, даимилек, тынычлык, өмет, нигез билгесе дә. Всей нашей жизни. Кайчандыр явыз Иван карашы аша горур аккан Идел елгасы бүген дә спутник һәм кәрәзле телефоннар камералары астында җәелеп ята бирә. Әкияти псиләр, тарихи бина һәм гыйбадәтханәләр, Зеланд һәм птеродактильләр очышы хакында да хәтерләүче ташлар, искиткеч гүзәл кояш баюы. Буларның барысында истәлеккә калдырам дисәң, аппарат һәм телефоннарның хәтере генә җитмәс. Яңа риваятләр, хикәятләр һәм фотосурәтләр артыннан без әле монда әйләнеп кайтырбыз. Алга таба карагыз. Хәзинә һәм тарихи фактлар артыннан Григорий Алабугага юл тотачак һәм иң көтелмәгән урыннарда табачак та. Моңа кадәр журналистларга сөйләнмәгән серләрне дә белеп кайтачак. Мин исә су юлының серле сәнгатен өйрәнермен. Кыю хатын кызларның батырлыгына асыкланырмын һәм югары ызлан айсбергында кунакта булырмын. В церковной среде анекдоты есть специфические, могу рассказать. Ну вот, да, есть такая смешная как бы история, то что во время богослужения в храм зашел такой разъяренный мужчина, подошел к батюшке, сказал, и ударил его по щеке. И говорит, вот написано же, поставь вторую щеку. А батюшка отвесил ему такой хорошенький удар в ответ и говорит, написано также, какой мерой мерите, такой же возмерится и вам. Вот, верующие, посмотрев на эту картину, спросили у диакона, что это они там делают? Евангелие толкуют.